Көндәлек тормышыбыз гөжләп торган кырмыска оясын хәтерләтсә дә, без барыбер детальләргә игътибар итәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Без бүген элмә такталар турында сөйләшәбез. Чынлап та адәм баласы төрле язма, тавышлы, сурәтле мәгълүмат эчендә яшәгән сыман. Арасында кирәклесе дә, кирәкмәгәне дә җитәрлек. Ләкин файдасы булсын өчен, аның эчтәлеге дөрес һәм тәкъдим ителеше дә сыйфатлы булырга тиеш. Шунысы кызык, элмә такталардагы татарча мәгълүмат барлык кешегә дә аңлашыла микән, белешик әле. Элмә такталарда менә шундый татар телендәге сүзләр бар. Әйеме? Сез аларны аңлыйсызмы? Ну, Дарухана аптека. Ялканы, да, это выходной день, да, консайн каждый день. Тәүлек әйләнәсенә. Затрудняюсь. Да. Ул круглосуточно була. Может быть, да. Менә бу кибетләрнең элмә такталарында менә шундый сүзләр языла татар телендә. Без менә Да. Надо знать. И вот эти афиши, которые есть на двух языках, это тоже очень хорошо, это правильно. Булсын татарча һәм урысча, менә поинайстра үнгә чит ил телләре кирәкми. Совсем кирәкми. Нишләп менә монда бит туристлар бик күп йөри. Туристлар булса, туристларны гына аңлатырлар, но миңа үземә ошамый. Менә язып куйган, без бит татар телебез бар, урыс телебез бар. Кая карамыйсың, поинайстра написано. Перевязочныйны бәйләвеш дип тәкъдим иткәннәр. Бу дөрес дип уйлыйсызмы? Бәйләвеш. Юг дөрес түгелдер, наверное. Неправильно. Здесь как бы так же, как и русские, так и татары живут. И чтобы всем понятно было, где что находится. Вот, я так считаю. Дарухана — это аптека, по-моему. Да. Вот видите, как важно, если и на татарском все время писать, да? Да. Все равно запоминается. Да. Мы на самом деле очень рады, что на двух языках, я не местная, но это радует, что страна такая многонациональная даже. Я считаю, это очень хорошо, особенно для России. Ну, үз телеңне, үз неңдә булгач, бигрәк тә әйбәт инде. Ату менә күбесе татарлап, бетереп урысча гына. Ул тоже матур түгел бит. Син үзең татар кешесе, сөйлисең урысча. Булай урысча да беләсең, и татарча чип-чиста, и күңелле, и матур, и һәр вакытта да әйбәт. Русчада, татарчада, язылу, мехим, Кибет, магазин, ашхана, как столовая, дөрес, дарухана, аптека, балалар бакчасы, садик, сад, мәктәп, школа, хастахана, как больница, дөрес. Эш сәгатьләре, ну, рабочие часы. дөрес. Беләсең икән бит, әйеме? Менә хәтта татар телендә генә язылган булса, ялгыш кына. Син инде укый аласың, әйеме? Аңлыйсың мәгънәсен. Точно. Рәхмәт сиңа бик зур. Рахмет, бик зур. Күңелле карарга. Татарстанда татар язулары. Ну, хаталары була. Хаталар бул, нинди хаталар күргәнегез бар менә? Була инде күргәндә хәзер. Хәрефләр төшеп каламы? Хәрефләр төшеп кала, переводлары бик ошап бетми, кайвакытта. Аңлаешсыз буладыр, әйеме? Аңлаешсыз дип, аңлыйбыз инде үз аны. Матурга китереп перевозить можно инде. Менә үзебездә русча сөйлибез әле. Күргәнебезчә, язма мәгълүматның ике телдә булуына, аның дөресме, юкмы икәненә игътибар итүчеләр шактый икән. Элмә такта текстларын тикшерү һәм барлау 2017 елдан көчәеп киткән. Бу вакытта Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының махсус карары чыккан һәм эшчәнлек, телләрне саклау һәм үстерү буенча дәүләт программасына кертелгән. Эшнең күләменә килгәндә, шушы программада кабул ителгән план рәвешендә беренче елларда елына 750 текст эшкәртү каралган иде. Әлбәттә, бүгенге көндә әлеге план күрсәткече бераз кимеде. 400 текстны тәшкил итә. Ләкин иң кызыгы шунда, әлеге эш 2017 елның көз айларында башланып киткән иде һәм менә 3 ай вакыт эчендә институтка төгәл 2999 текст кирде, ягъни 750 текст урынына. Гомумән алганда инде менә 17 елдан башлап санасак, 10355 текст кабул ителде. Бу инде якынча елына 1300 текст дигән сүз. Текстлар төрле җирләрдән килә. Бу инде
муниципаль берәмлекләрдән дә керергә мөмкин текстлар, министрлыклардан да, дәүләт оешмаларыннан да керә, шәхси оешмалардан һәм хәтта шәхси затлардан да. Илме такталарның бихисап күп булуын истә тотып, хаталы мәгълүматларны ачыклауда республика халкының актив катнашуын билгеләп үтәргә кирәк. Дәүләт хезмәтләре порталындагы халык контроле системасы моның ачык мисалы. Шул ук вакытта 2021 елда Татарстан Республикасы рәисе каршында үткәрелгән конкурс илме такталардагы шактый хаталарны ачыкларга мөмкинлек бирә. Кеше сөйләшкәндә, яисә язганда нинди хаталар җибәрергә мөмкин. Нәкъ менә шул бөтен хаталар да шушы илме такталарда чагылыш таба. Бу инде грамматик хата булырга мөмкин, орфографик хата булырга мөмкин, лексик хата рус теленнән татар теленә тәрҗемә иткәндә дөрес булмаган эквивалент сүз куллану, шулай ук пунктуацион хаталар да бар һәм иң авыр моментларның берсе ул аббревиатуралар һәм кыскартуларның кулланылышы татар вариантында. Кай вакытта без хаталы дип әйтеп үзебез үк ялгышабыз икән. Кайбер урам һәм торак пунктлар исемнәре бер генә телдә ялгызлык исеме буларак кабул ителгән. Мәсәлән, Салават күпере, аны берәү дә рус теленә Радуга дип тәрҗемә итми. Тел кагыйдәләреннән чыгып караганда, ялгызлык исемнәр тәрҗемә ителергә тиеш түгел. Ягъни менә кеше исеме тәрҗемә ителмәгән кебек, урам исеме дә тәрҗемә ителмәскә тиеш. Мәсәлән, алыйк улица Солнечная. Солнечный урамы була татарча. Казан шәһәре урамнарының рус һәм татар телендәге дөрес вариантлары урын алган реестр бар. Әлбәттә, иң җайлысы бу хатаны булдырмау иде. Нишләп илме такталарны урнаштырганда ялгышларга юл куелган соң? Кем рөхсәт биргән? Бу сорауларга җавап эзләсәк тә табылмады. Илме такталарны урнаштырырга рөхсәт бирә торган муниципаль органнар күп очракта аның шрифты һәм башка стандартларга ярашлы булуы өчен генә җавап бирә икән. Башкалабыз урамнарында илме такталарны урнаштыру һәм аларның эчтәлегенә бәйле сорауларны без Казан башкарма комитетына юллаган идек. Аннан мондый җавап килде. Мәгълүмати конструкцияның тышкы күренешенә һәм урнаштыру урынына карата таләпләр Казан шәһәренең төзекләндерү кагыйдәләре белән көйләнә. Учреждение тактасына урнаштырыла торган мәгълүмат Татарстан Республикасының 2 дәүләт телендә дә җиткерелергә тиеш. Татарстан Республикасының 2 дәүләт телендә, инглиз телендә мәгълүмат урнаштыруның үтәлешен, шулай ук мәгълүматның эчтәлеген тикшерү җирле үзидарә органнары вәкаләтләренә керми. Муниципаль берәмлекләрдә хукукый нигез булдырылырга тиеш. Чөнки без фәнни оешма, без юридик якка беренчектә керә алмыйбыз, йогынты да ясый алмыйбыз. Фәнни оешма булгач, без бары тик инде фәнни һәм методик ярдәм күрсәтә алабыз. Җитәкчеләр безнең фәннәр академиясе җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Экспертизага 2 телдә текст юлласалар, biz аның татар телендәге вариантын тикшерәбез, рус телендәге вариантына туры килү-килмәвен карыйбыз һәм инде ахыр чиктә экспертиза әзерләп җибәрәбез. Бу инде чын документ була, моңар ышанырга була. Бу фән кешеләре тарафыннан, галимнәр тарафыннан эшләнгән эш була. Biz də üç şiratımızda Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyasının Ғалимжан Ибрахимов ismindəgi Til, Sənğət һәм Ədəbiyyat İnstitutu kengəşləri белән татар телендәге илме такталар өчен күрсәтмә ярдәмлек әзерләп карадык. Хөрмәтле телевизор караучылар, без бүген илме такталар турында сөйләштек. Вакыйгатлы кешеләр хаталарны булдырмасын дигән теләктә калабыз. Ания Гыйбадуллина, Владимир Юрков, Ирек Хамидуллин.